1 июль хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне. Бердәмлек көне булып торган бу датаны Әфганистан, Чечен, Таджикистан, Төньяк Кавказ, Абхазия, Сирия республикалары җирлегендә хәрби бәрелешләрдә катнашкан намус белән үзләренең хәрби бурычларын үтәгән егетләребез билгеләп үтә. Үзләренең гомерләрен кызганмый дошманнардан илне азат итәр өчен батырларча һәлак булган, кайтып мәрхүм булган егетләребезне искә алу көне буларак уза ул. Нәкъ шушы көнне узган Эшәршәмбедә Кадер авылында хәрби туганлык ветераннар җәмәгать оешмасының Илеш районы бүлекчәсе инициативасы, Кадер авыл совет авыл биләмәсе әзерлеге белән Әфган сугышында батырларча башын салган Кадим Габдрахманов истәлегенә туган авылы үзәгендә такта таш ачылды. Чарага аның якыннары, авылдашлары, дуслары, әфганчылар, хәтта чит районнардан, төбәкләрдән килгәннәр иде. Кадим Гади авыл малае, туган авылында урта мәктәпне тамамлап, зур теләк белән Уфада Савтехник мәктәбенә укырга китә ул. Тик яхшы билгеләргә генә анда укып чыгып, хәрби хезмәткә алына. Яшь хәрби егет якыннарына хатларында барысының да яхшы булуын яза. Соңгы хаты 1982 елның августында теркәлә. Ярты елдан хезмәтенең тәмамлануын, туган ягына әйләнеп кайтуын әйтә ул. Ләкин язмыш башкача дәлили. Күп тә үтми, шул ук елның 1 сентябрь көнне Кадим Фәтих улы яу кырында башын сала. Митинг барышында аның тормыш юлына байкау ясалды. Истәлекләр яңарды. Афганистан җирен искә алсак, 250дән артык солдат, яугир, Илеш егете тынычлык өчен, илебезнең иминлеге өчен шул җирдә көрәшеп, 8 исән сау кайта алмады. Шул 8-нең 7-сен җирләүдә миңа катнашырга туры килде. Район комсомол комитетында беренче секретарь булып эшләгән чорда, һәм район партия комитетында секретарь булып эшләгән чорда. Шул ук исәптән менә сезнең авылдашыгыз Кадимне җирләүдә дә катнашырга туры килде. Иң авыры шушы сыныктан эшләнгән групп кайта дигәч хәбәрне ишетү. Һәм шул хәбәрне хәрби комиссар һәм район партия комитетыннан, комсомол комитетыннан вәкилләр булып, авылга беренчеләрдән булып әти-әниләрне авыр хәбәрне җиткерү. Бүген теләк бер. Киләчәктә мондай сугышлар булмасын иде. Мондай югалтулар булмасын иде. Шуңа күрә без шул үткән сугышларның корбаннарын күңелебездә сакларга тиешбез. Хәтеребездән чыгармаска тиешбез. Сугыш бер вакытта да бәхет тә, шатлык та китермәй һәм китермәячәк тә. Нәрсәләр әйтеп була Кадим турында? Хәтсез еллар үткән. Ишле балалар, әле параллель класс бар иде, Б классы. Барысы иликләп укучы чыккан ул елны. Кадим бик тырыш, акыллы, тыйнак, аз сүзле малай иде. Әйбәт укыды. Ниндидер тәртипсезлекләре булганын бөтенләй хәтеремдә юк. Актив иде. Ул вакытта мәктәп гөрләп тора иде инде ул. Хәзер дә гөрләп тора, сүз дә юк. Әмма без эшләгән вакытта мероприятиелар да күп иде. Концертлар куя торган идек классларга. Смотр концертлар куярга йөкләмә бирәләр иде. Кадим бик уста биючи иде. Менә шулай итеп аларны мәктәптән чыгарып җибәрдек. Кадим нәрнең күршесенә диярлек яшәргә күчелде шул урамга. Кадим Габдрахманов урамына, улица Габдрахмановна дип әйтелмәсен иде шул. Габдрахмановлар күп. Кадим Габдрахманов урамы дип әйтелсен иде. Бүген минем күңелем тулы сөенеч. Чөнки менә булай итеп оештырырга бу кадәрле кешеләрне җыеп, әле бит әле коронавируста дибез. Күпме көч кергән. Шуннан да бердәм булдыклы егетләр булганнар икән булар. Яуда гына түгел, тормышта да үз сүзләрен әйтә белә торган. Рәхмәт сезгә чын күңелдән.
Улы ветеран укытучылар исеменнән. Чөнки күпмедер дәрәҗәдә тарихны онытып барабыз. Кебек тоела. Тарих онытылырга тиеш түгел. Әлге истәлек урын Токтаташ чарада катнашучылар хозурлыгына тапшырылу белән аны булдыруга үз өлешләрен кертүчеләр район хакимияте башлыгы, Хәрби туганлык Бөтен Русия ветераннар иҗтимагый оешмасының Башкортстан Республикасы бүлекчәсе, Хәрби туганлык ветераннар җәмәгать оешмасының Илеш районы бүлекчәсе, шулай ук Дүртөйле шәһәре, Дүртөйле һәм Илеш районнары хәрби комиссариатының почет грамоталары, рәхмәт хатларына ия булдылар. Әфганчы, дистә еллар район үзәк дәваханәсендә намуслы хезмәтен салучы табиб Илфат Билаловка хәрби медицинадагы казанышлары өчен медале тапшырылды. Чараны музыкаль яктан йөрәк өзгеч җырлары белән Дүртөйле шәһәреннән яшел беретлар төркеме бизәде. Тантанадан соң барлык чарада катнашучылар авыл зиратында Кадим Габдрахмановның каберенә чәчәкләр салды. Рухына дуга кылды. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.